Жырлап кына акча эшләп булмый. Нормальный эш табарга кирәк. Балачакта бу сүзләрне еш ишетергә туры килде миңа. Ләкин нәрсә соң ул нормальный эш? Әнә, таксига чыктың, үз җаеңа гына эшләп йөрисең. Кычкыртмалы. Яисә спецовкаларын киеп, әнә төзелешкә чыгасың. Уңгара! Яисә тугры булып органнарда хезмәт итәсең. Миңа калса, һәрбер эш тә нормаль булып санала. Бу бары тик мөнәсәбәттән генә тора. Кайчандыр блогерларны тырай тибүчеләр дип йөриләр иде. Ну аларны хәзер дә күпләре шулай дип уйлый. Ә хәзер инде блогерлар күп итеп акча эшлиләр. Нормальмы соң инде блогер булу? Минем фикерем, нормальный эш ул син яраткан, күңелеңә якын булган, сине канатландырган шөгыль. Һәм әгәр дә хәзер ул сиңа бик күп акча китермәсә, аңа тугры булып, ул өлкәдә чын профессионал буласың икән, нәтиҗәсе булачак, һич шиксез.